Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында кыскача. Шолыга web.rf рейсы Игорь Шувалов килдемнин демоксат белән. Бюджет зур сыйдырышлы автобуслар, мигрантлар. Шолда шәһәр советының 30-нчы утырышы узды. Бүгін шолыға эш визиты белән web.rf рейсы Игорь Шувалов килдем. Делегация Мастеркама индустриаль паркында булды һәм кайбер резидентларының эшләре белән танышты. Барысы да шәһәр хакимияте вәкилләре, эшмәкәрләр һәм экспертлар белән бергә илне үстерү буенча яңа проектлар булдыруга юнәлдерелгән. На сегодняшний день у нас по итогу прошлого года 290 резидентов. Бу Мастеркама индустриаль паркы майданнарын 6 чиратта биләүче предприятиеләр 12 меңнән артык эш урыны булдырылган. Узган елда барлык резидентларның гомуми акча әйләнеше 179 миллиард сум тәшкил итте. Они все малые бизнесы. У нас разные бизнесы. У нас есть компании крупного бизнеса, малого бизнеса, есть упрощенщики, разные предприятия. Доминирующие 80% предприятий – это малый бизнес. Кипмастер территориясында үз производстволарны Йоршолы ТАССРның 10 резиденты да эшләтеп җибәрде. Аларның берсе Polyhim Systems. Компания полиуретан продукциясы җитештерүгә махсуслаша. Что касается по спецхимиям, у нас уникальное решение, допустим, для горной промышленности, где за счет нашей смолы мы предотвращаем обвал шахт. Это сделать, скажем, старым методом. Проводили там варку, чугунные стойки, соответственно, бетонирование. А здесь можно воспользоваться смолой, которая все трещины, все это, собственно, склеивает. Шулай ук web.rf рейсы Игорь Шуваловка Алим сәнәгать технопаркын булдыру проектын тормышка ашыру турында сөйләделәр. Ул водород, ягулык элементлары һәм электр белән җәлеп ителә торган транспорт чаралары өчен инновацион электрон идарә итү системаларын җитештерүгә юнәлдерелгән булачак. Мы его запустили буквально в прошлом году и совместно с Республикой Татарстан и Министерством промышленности и торговли Российской Федерации будем реализовывать его. Алим сәнәгать технопаркы проектының беренче этагы агымдагы елның май аенда ук эшләтеп җибәреләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Мастеркама индустриаль паркы резидентлары шулай ук импортны алмаштыру белән шөгыльләнәләр. Аларга Йоршолы Торба заводы предприятиесе керәм. Санкцияләр кертелгән шартларда алар җитештерү күләмен киңәйтә, керемнәрне арттыра алдылар. Бүген безнең төшерү төркеме производствода булып кайтты. Кипмастерның иң уңышлы резидентларының берсе Йоршолы Торба заводы. Белгечләр нефть һәм газ скважиналары төзү өчен җиһазлар җитештерү белән шөгыльләнәләр. На нас легла большая ответственность по импортозамещению. Планов строительства скважин никто не отменял, но многие зарубежные поставщики оборудования покинули российский рынок. И сейчас мы обязаны заменить их, что и успешно делаем. У нас есть новая разработанная линейка оборудования по гидроразрыву пласта. Географияда киңәйтелгән җиһазлар бөтен Россия буенча китерелә. Бу табышка да тәэсир итә. Чагыштыру өчен 2023 елда керем 9 миллиард сумнан артык тәшкил итте. 2022 елда 6. Шуңа күрә сыйфатны контрольдә тоту һәм күтәрү өстенлекләре юнәлеш булып тора. Бөтен процесс видеога төшерелә. Оборудование и подготовка скважин, оно не дешевое, поэтому в случае каких-то аварийных нештатных ситуаций это влечет за собой очень большие крупные суммы. И вот чтобы предотвратить, мы можем посмотреть, где, на каком этапе были какие-то ошибки, недочеты, чтобы в будущем потом исключить. Если мы любое оборудование поднимем, мы можем разложить вплоть до прихода материала, сырья на данное изделие. Полностью, грубо говоря, 100% у нас локализованный продукт. Хәзер предприятиеда станоклар паркын яңартырга телиләр. Бу шулай ук импортны алмаштыру юнәлешендә эшләргә мөмкинлек бирәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бюджет, зур сыйдырышлы автобуслар һәм башкалар. Бу хакта шәһәр советының 30-нчы утырышында сөйләштеләр. Мэр, депутатлар корпусы һәм җәмәгатьчелек вәкилләре катнашындагы чираттагы сессия яңартылган утырышлар залында узды.
Шәһәр Советы утырышы барышында 2024 ел башына бюджетның калган өлеше 30 миллион сумнан артык тәшкил икәнлеге билгеле булды. Шуларның 1 миллионнан артыгын депутатлар муниципаль юл фонды акчалары хисабына юл хәрәкәте иминлеген арттыру чараларына җибәргән. 2023 елда бюджет йөкләмәләрен яңадан теркәү өчен 10 миллион сумнан артык һәм узган елның агымдагы кредитор бурычын түләү өчен 7 миллионнан артык. Параметры бюджета города на 2024 год с учетом носимых изменений составят по доходам 16 миллиардов 127 миллионов 531 тысяча 460 рублей. По расходам 16 миллиардов 157 миллионов 627 тысяч 690 рублей. Башка актуаль мәсьәләләр дә каралды. Татарстан Республикасы рәисе муниципалитетларга махсус техника тапшырган. Шолыга 17 берәмлек керәчәк, алары барысы да шәһәр юлларына чыгачак һәм карны чистартачак. Шулай ук шәһәр мэры хәбәр иткәнчә, быел 90 автобус алу планлаштырыла. Киләчәктә алар өчен махсус база әзерләнәчәк. Даем себе отчет, что автобусы малой вместимости должны в ближайшие годы быть заменены на автобусы большой вместимости. Параллельно мы, и об этом говорили на заседании постоянных комиссий, работаем над созданием материально-технической базы, полнокровной материально-технической базы пассажирского автотранспортного предприятия. Сегодня идет проектирование, подготовка к проектно-сметной документации. Сессия барышында шәһәр советы депутаты Татьяна Гурьева башкарма комитетның ел йомгаклары буенча хисабын тәнкыйтьләде. Аерым ул мәктәпкәчә һәм мәктәп учреждениеләрендә кадрлар җитмәү, җылылык челтәрләре торышы, турбина бакчачылык ширкәте юлларын капиталь ремонтлау, торак йортлар территориясендә алкоголь кибетләре эше һәм башка темаларга тукталды. Напротив детская площадка, напротив дома 1807, там прямо на площадке находится алкомаркет. И там же, вы понимаете, маленькие дети дошкольного возраста, 26-я школа, там дети маленькие тоже приходят. И там круглые сутки, вот, начиная с весны до осени, значит, пьянство. Мы что, мы кого воспитываем? Алкоголиков? Те вопросы, которые сегодня были заданы, я думаю, их нужно внимательно рассмотреть вместе с Татьяной Ивановной. И по всем вопросам, которые сегодня здесь прозвучали, найти определенные решения. Это касается и торговли алкоголем в 18-м комплексе, это касается и вопросов работы детского дошкольного учреждения, Рустем Ниязович, ряд других вопросов, которые здесь прозвучало. Потом берите в работу. Шулай ук 2023 елда Чаллы шәһәре бюджет үтәлеше турындагы хисап проекты буенча ачык тыңлаулар 2024 елның 6 мартында 14 сәгатьтә башкарма комитетның 400-нче залында узачагы билгеле булды. Мэр барлык теләүчеләрне җәмәгать тыңлауларына чакырды. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Успей заказать со скидкой от производителя до 50%. Пластиковые окна, натяжные потолки, обшивку и остекление балконов, входные и межкомнатные двери. Наш адрес: Новый город, 1815. В производственную компанию «Роротек Кама» по изготовлению автокомпонентов из пластмасс требуется: оператора АПЛСУ, зарплата 45 тысяч, телефон 8 960 076 88 01.